Kişilikning eng kerakli, eng qudratli, eng qarşılıklı, eng o'zinchalikli, eng hiylakar, eng ishchan, eng kutilgan bir go'zal chechkasi. Erlarning tiragi, yashirin tilagi. Xotin qiz jonda bo'lganda biz erlar, botirlar. Rahmat sizga. Bayram bilan. Хатын кызның ішкі дүниясы ул сер. Аны бір ничек таңлап бетереп булмаячак. Нәрсә әйтсәң дә. Ул барыбер менә күпмедер өлешен барыбер сиңа ишендәгесен чыгарып бетермий. Нәрсә уйлаганын барып белеп бетерә алмыйсың. Хатын кызны бер вакытта ал диде алмыйсың. Иң кирәге тормышта хатын кыз белән тәңгәл килеп, бер-берен яратып, бер-берен аңлап яшәүдән дә зурый. Алар серлеләр, алар зирәкләр, хәйләкәрләр, ышанычлылар, үз максатларына ирешүчеләр. Шуңа күрә мин хатын-кызлар белән разведкага барыр идем. Бәйрәм белән. Хатын-кыз сыйфатлары турында сөйләгәндә күпләр иң беренче тышкы матурлыкны, акыллылыкны, тырышлыкны искә ала. Ә менә миңа калса иң мөһим сыйфат ул ихласлык. Хатын-кыз үз-үзе булып кала белгәндә, ул чын матурлыгы белән ачыла. Минем уйлавымча, хатын-кыз өчен иң кыйммәтле бүлек ул үй тынычлыгы. Аңа ирешер өчен беренчедән ул үйне сатып алырга лекин төзергә кирәк. Икенчедән ремонтларын җиңеп чыгарга кирәк, ызгышмыйча, талашмыйча. Менә хатын-кызга үз өеңдә үзеңне хозяйка итеп хис итүне бүлек итә алган ир кешең кырыеңда булса, яныңда булса, ул иң кыйммәтле бүлек. Hürmetli, kadirli hатын-кызларыбыз, сезне чын күңелемнән 8 март бәйрәме белән котлыйм. Сезгә инде иң изге теләкләр. Бәхетле булыгыз, тазалык, исәнлек, саулык. Һәм инде миннән матур җырым әни генә. Әни генә бары, әни генә, вәгъдәләргә туры кала, тора сүзендә әни генә, шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни генә бары, әни генә, вәгъдәләргә туры кала, тора сүзендә әни генә, шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни генә, шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Бәйрәм белән!